репетиция булган көнне бит. Хатын телефоннан сөйләшә. Мин күрше бүлмәдә. Ул дип әйтәләр. Тукта, кем ул ди? Таһир Якупов. Мин әйтә, Кирам кил әле. Син иртәгә репетиция бит. Мин әйтәм, дөресме соң ул ди? Ә кем шалтырата ди? Кәрим Тинчурин театрына Гөлширә диләр. Гөлширә. Ул шалтырата Таһир Якупов булган. Машинаны тиз генә кабыздым да Таһир абыйның өенә барып, өенә түгел. Өенә барып, билдек дә һәм менә шушы Тукайлы зиратта бит. Мәскәүгә барыр урында без үз кулларым белән менә Таһир Якуповны мин соңгы юлга озаттым. Менә шулай итеп, шундый әйбер булды. Һәм мин Таһир Якупов белән бер чагымда да, бер генә сәхнәдә дә чыгыш ясамадым, ләкин менә шушы истәлек минем күңелемдә мәңге булды. Туган телне анада 4 тапкыр җырлатканнарын хәтерлим. Менә тамашачы ничек аны кабул итәдер. Туган телне ул башлап җырлыйды, солист буларак, һәм ул 4 тапкыр менә. Анда әйбердән әле мин анда алган Камаллар да бар иде, башка җырчылар да бар иде. Менә ул тавыш Алыевның тузаны менә каберсендә язылган бу юлларны Таһирның визиткасы булып тора торган җырларның берсе ул. Ул бик эчкерсез иде. Аны алдау бик рәхәт иде. Шул кадәр. Кешеләргә ул ихлас иде, бик җыртыллы. Hiç көтмәгәндә генә әллә ниләр әйтеп куя торган гадәтләре бар иде аның. Һәр кем белән бик якын итеп исәнләшеп, якын итеп дус булып, аның белән юлда йөрергә бик рәхәт иде. Гомумән ул гади иде, әмма ләкин примитив түгел иде. Ничек кенә дип әйтсәләр дә, Таһир Якупов гади кеше дип әйтсәләр, бик ул гади түгел иде. Чөнки гадиләр булай тарихка кертеп алалар. Без инде үзебезнең Таһир Якупов белән чын мәгънәсендә горурланабыз. Менә районны аны шәхесләр таныта. Шулай бит шушындый данлыклы артистлар, язучылар, шагыйрьләр. Инде безнең Таһир Якупов ул инде менә шушы Караштау авылы нан бит инде шуңа күрә Таһир абый гомумән татар халкының тасырның атказанган артисты. Әлбәттә ул безнең горурлыгыбыз. Аның үзенчәлекле тавышы, аерым тавышы, моңлы тавышы шулай бит бүгенге көндәдәге менә халкыбыз аны яратып тыңлый. Без инде үзебезнең районыбызда менә шушы оргкомитет белән артистларыбыз, шәхесләребез белән ел сайын хәзер традициягә кертеп җибәрдек. Иске җыри мәдәният йортында фестиваль үткәрәбез. 16 көнне менә районның инде безнең фестивале булачак. Гала концерт булачак. Аннан соң инде көзлектә, Аллаһ бирсә, шушында республика күләмендә безнең инде Таһир Якуповның истәлеген мәңгеләштерү өчен аның районыбызда урамны безнең исемен йөртә. Быелгысы елда без инде район үзәк парыгында шулай ук исемен мәңгеләштерү өчен аерым бюст эшләячәкбез. Аны Аллаһ бирсә ачачакбыз. Таһир Якупов белән без филармониядә бергә таныштык, бергә эшләдек. Шул хәтле бик матур җегет, мин аны карап торам, ул вакытта инде матур җегет, ашлары сызылып киткән, күзләре уйнап кына тора инде. Әйдә бергә эшлибез, Зәйтүнә ханым. Мәктәп мин инде ханым булсын әле, дигән булам, көлеп кенә. Әйдә, киттек шулай. Таһир Бәркәем исән булган чакта бик матур итеп йөрештек, бик матур итеп күрештек. Менә хәзер инде миңа да шулай ук 80 яшь, мин дә шул 46 елда туган. Син анда, мин әле монда. Нишләтәсең инде? Ходай Тәгалә шулай. Ахирәттә күрешергә язсын. Насип иткән, ахирәттә күрешергә язсын. Инде кешеләр бит, алар бит теге менә совет чорында үскән кешеләр. Алар теге ничек әйтергә инде? Авыртасыңмы? Эшкә чыгарга кирәк. Менә ул шулай итеп эшләгән дип саныйм мин аны. Шуңа күрә авырткан әйберләрен дә белмичә эшләгәндер дип уйлыйм. Ахадиев та яшь җырчылар белән очраштым.
И шунда сұрау бердім. Тахираковны білесіз ме? Білмеймін қайын келіп шыққан тұрар, но жоқ деділер. А кім бұл деділер? Мен жарың қойдым, ылы елінің тозаны. Бұл жолны бұзырны білеміз, бір жерседе ішкен бар деділер. И вот мен қайттым туған яқларға, и шунда Равиль Насибуллин белән очраштым. Әйдә, бір фестиваль иштек әле район ішеңгенә. Әйдә дип, шулай сөйләштек. Казанга кайткач, эш буенча кирдем Татмедиага и Алмаз Тагирович белән бергә язу белән очраштык. Мен әйтәм, Алмаз, мен шундый бер башта бер уй бар иде, не бар иде. Ул әйтә, Җавит абый, а мине чакырмыйсыңмы ди. Минем әниемнең бик яраткан җырчысы ди. Аннары минем дә катнашым бар ди. Минем хатыным бит Теләче районыннан ди. Ул безнең беренче ел республика күләмендә булды. Но көтмәгәндә Башкортстан, Татарстан, Чувашия, Киров өлкәсе берничә илгәдән. Икенче елга ул безнең булды инде менә. Икенче ел узганда ул безнең булды Россия күләме фестивале. Но Мин соңрак ишеттем инде әниләрдән, туганнардан. Камил абый да бик сөйләмәгән, что ул авыр яшәгәнен белмәдек. Біз аны артист, җири гастрольләрдә дип белдек, белмәдем. Бер урамда үткәндә күргәнем, утырадыр бер кеше, мескен шикелле семянка сатып. Янында Камил абый басып торадыр. Мин әле уйладым, Камил абый кемне нинди кеше белән сөйләшә икән дип уйладым да киттем. Аннары инде китаплардан укыгач, күргәч, бөтенсен сөйләгәннәрен, что шундый хәлгә килгәнен, семянкалар сатып утырганын, шундый начар булганнарын уже кайгыра башладым. Белсәм иртәрәк ул утырганын, ул безнең туган икәнен булышырык, калдырмасык. Yaşlı ömrümün